Күпләр мине иң әшәке сүзләр белән сүгәчәк. Кәфир диячәкләр, барысына да ризамын. Тик кешеләр, укыгыз гына, зинһар, укып уйланыгыз. Төп максатым хакыйкатьне күрсәтү. Сезне бераз уйландыру, туган милләткә хезмәткә җәлеп итү. Хәзерге хезмәтчеләрдән файда әллә ни зур түгел шул. Гаяз Исхакый. Иреккә юл. Юлның тузанлы йомгагын сүткәч, һәм ниһаять Истанбулга барып җиткәч, мин картаны кулыма алып, анда Шулманның зәңгәр сызыгын эзли башладым. Туган авылым урнашкан җирне якынча гына булса да төртеп күрсәтер өчен. Мин бит аннан чыккан кеше. Ondan çıkkan kişi. Hem ona indi bir kaşan da geri eğlenip kaytmayacak kişi. За моей спиной старинная татарская деревня Йошурма. Менә бу борынгы татар авылы Яуширмә. Биредә 1878 елда авыл мулласы гаиләсендә Гаяз Исхакый туган. 5 яшендә ул укырга өйрәнә. Соңрак Чистай мәдрәсәсендә укый, соңрак Казанга күченә. Кайчандыр авыл уртасындагы күл миңа диңгез булып тоела иде. Аның суларында әткәемнең зиннәтле йорты чагыла иде. Ул миңа азан тавышларына әйбәт тормыш тели иде, ләкин мин үз язмышымны сайладым. Юлымның беренче тукталышы Чистай. Миңа ул вакытта урамнары киң, йортлары гаҗәеп зур шәһәр булып тоелган иде. Хәтта аларның берсендә авылыбызның бөтен халкы сыяр иде. Ләкин биредә без тавыш күтәрергә курка торган шәкертләр һәм безнең кырыс мөгаллимнәр яши. Гаяз Исхакый в 10-летнем возрасте был привезен отцом для обучения в Чистопольском медресе Камалия. Шакирды не имели права задавать вопросы лишние, переспрашивать. 10 яшендә Гаяз Исхакыйны әтисе Чистайга Камалия мәдрәсәсенә илтеп куя. Шәкертләр өстәмә рәвештә сораулар бирә алмаган. Бу кагыйдәне бузган булсалар, аларны кыйныйлар иде. Гаяз Исхакыйга күп эләккәндер, чөнки ул бик хисле кеше булган. Бер кайчан да мөгаллимнәрен тик кенә калдырмаган. Аларны авыр хәлдә калдырган. Теге яки бу сорауларына алар җавап бирә алмаган. Чистай мәдрәсәсе Гаяз Исхакый өчен күңелле чир булмый билгеле. Шуңа күрә ул Казанга күченә. Җәдидчә укыта торган мәдрәсәгә укырга керә. В Чистопольском медресе для Гаяза Исхакый не было особо радостным событием. И когда он переехал в Казань, он поступил уже новометодное, где, как говорится, и обучение, и установки были совершенно иные. Әти-әниемә әйтмичә, мәдрәсәне калдырып, мин дөньяви мәктәпкә укырга кердем. Биредә рус телен укыталар иде. Мин инде аны төрле язулардан өйрәнә дә башлаган идем. Җәмәгать китапханәсендә мине магнит сыман тарткан рус китаплары тулы китап киштәләрен хәтерлим. Тик кызганыч, мин аларны укый алмас идем. Не случайно. Татар газетларының берсендә мөхәррир булганда ул юкка гына мәгърифәт азатлыкка беренче адымдыр дигән гыйбарәне кулланмый. Ярымаш килеш Казанда яши башлаган 17 яшьлек егет беренче хикәясен яза. Кәләпүшче кыз. Ул аны ниндидер журналга җибәрә. Моның өчен акча түләүләрен ул белгән һәм бераз акча эшләргә булган. Безгә укытучылар мәктәбенә фитнә чыгаручы 2 шәкертне эзләп полиция килгәләгән иде инде. Ләкин безнең шәкертләр җәмгыятен алар ача алмадылар.
Biz үзебезнең кул белән эшләнгән хөкүмәткә каршы чыккан газетаны чыгаруыбызны дәвам иттек. Самое большое влияние на меня оказал Тургенев. Иң зур йогынтыны миңа Тургенев ясады, дип яза тәрҗемәи хәлендә Гаяз Исхакый. Аннарысын әлбәттә инде Толстой. Казанда Исхакый ниләр эшләгән соң? Гомере буена эшләячәк эшен эшләгән ул. Татар газетларын чыгарган. Татарских газет. Түбәнге Новгородта мөселманнарның беренче корылтаенда мин эсерлар төркемен җитәкләдем. 1905 елның августында булган бугай бу хәл. Мине милләт өчен ялкынлы көрәш алып барган дип күрсәткән газетаны күрсәттеләр. Яшермим, мин андый кеше. Компромисска барырга теләмәгән ул. Хөкүмәт өчен уңайсыз кеше була. Мөхәррир эшчәнлегенең дәвамы кулга алыну, конвой, чистай төрмәсе камерасы. Казан губернаторына шуны хәбәр итәмен. 24 октябрьдә Гаяз Исхаковны Казаннан Архангельский губернаторы хөкеменә алып киттеләр. Гаяз Исхакый шушы камерада утырган. 1906 елның 20 декабрендә мәхкәмә аны революцион пропаганда алып барганы өчен төрмәгә яба. Ләкин хәтта шушы шартларда да ул эшен дәвам итә. Төрмәдә бик әкрен барган вакытны мин заяга үткәрмәскә өйрәндем. Ул елларда мин повесть, драма, күп кенә хикәяләр, язма һәм памфлетлар яздым. Тагын гаилә бәхете дигән роман иҗат иттем. Мин утырган вакытта хатыным мине һәм кызымны ташлап китте. Гаилә бәхетем әнә нинди булып чыкты. Ул елларда патша төрмәләре аша яхшы халык агыла. Кайберәүләре соңыннан танылган кешеләр була. Архангельский губерниясендәге сөргенемне Йозеф Пилсудский белән бергә үткәрдем. Польшаның булачак башлыгы белән бергә. Кеше бер читлектә еллар буена утыргач, ул иреккә бүре күзләре белән карый башлый. Мин качып киттем. Иң элек мин Петербургка, соңыннан Төркиягә барып җиттем. Шунда ук мине тынгы белмәгән татар дип иртә башлыйлар. Мин аш идем. Җирле матбугатта басыла идем, әдәбият белән шөгыльләнә идем, җирле татарлар үткәрә торган һәр чарада катнаша идем. Төрекләрне артта калулары һәм тәрәккыятькә ярәгәтләмәүләре өчен нык тәнкыйтьли идем. Заманында татарларны тәнкыйтьләгән кебек. Күңелем төште. Мин янә өйгә, Россиягә җыена башладым. Онда мине яраткан, якын кешеләрем көтә. Кәрим Тинчурин, Галиәскәр Камал, Сәйяр труппасы, татар шагыйрьләре һәм язучылары. Ләкин милләттәшләр белән очрашудан соң бер елда узмый минем иземә төшәләр. Узак елларга ватаным чит ил була. Ул елларда күп кенә Россия язучылары да шундый ук халәтне кичерә. Инкыйлабның бөек хәбәрчесе Капри утравында җылы оясында утырып очышлар турында хыялланган. Без узак языштык. Хөрмәтле иптәш Гаяз Исхаков, сез миңа җибәргән очерк максатына җавап бирә. Сез мәдәни рус халкын татар әдәбияты белән бик уңышлы гына таныштырасыз. Горький хәтта рус сәхнәсендә пьесларымның берсен куярга да ниятли, ләкин насыйп булмаган. Биздән Россия турында бөтенесе сөйли башлый. Әйтерсең лә Везувий уянган һәм ул бөтенесенә яный. Хәтта иң ерак төбәкләрдә яшәүчеләргә дә. Минем
сәгатем суқты. Гадәттә йокымсырап яшәгән Россия кып-кызыл кратер бугазын хәтерләтә. Вакыйга артыннан вакыйга. Бөтен Россия мөселман корылтаенда Россия Федератив Демократик Республика булырга тиеш дип игълан ителә. Идел-Урал штатын игълан итүгә әзерлек тулы көче белән бара. Ул элеккеге Казан, Уфа һәм Оренбург губернияләрендә булырга тиеш. Мин ул вакытта милли мәсьәләләр департаментын җитәкләдем. Һәм кисәк кенә кратер тып-тын кала. Халыкны кулга ала башладылар. Соңыннан большевиклар мөселман полкларын коралсызландыра, басмаханәләрне ябалар, газетларыбызда ябыла. Һәм шуның белән шул. Ayaz İshaki Türkiye'ye sınga kalıp geldi. O Ayaz İshaki başta 1918 yılda Ufa'daki Türk Tatar Millet Meclisi taratılgaç o Kıtay'a gitti. Kıtay aşağı anlansın alar. Sadri Masudi Finlandiya aşağı Paris'e geldiğinde Sadri Ayaz İshaki, Fuat Tuktarlar falan alar da Paris'e gelip şu İdil-Ural'ın beysizliği için kireçler. Lakin bu oңашты bulup çıkmadı, tege alarını kimde tınlamadı. Sadri Maksudi anlansın Atatürk'ün çakırı boyunca Türkiye'ye geldi. Ayaz İshaki Avrupa'da kaldı. Sagınan 50'de 20. yılda 27. yıllarda karısı Voroshilev'e hat yazgarım. Voroshilev'e türmede birge oturgan bulgan aralar. Sar zamanında. Voroshilev komünist olarak Ayaz İshaki de sosyal revolüsyoner. Düz bulganlar. Nasıl Almanya'da bulgan vakitini yaşayan Voroshilov'a müracaat etken ya kaçsam niçin bulurdu. Nasıl alayda Voroshilev dinlep erkekler mert insan iken yok bunda kaçmasa yakışırsın bulgan yerinde tur bir neyse garantiyle almayayım bundaki vaziyette. Garanti bir almayayım diye. Беренче тапкыр Идел-Урал китабы татар телендә 1933 елда Берлинда нашр ителә. Шул ук елны ул рус һәм француз телләрендә Парижда дөнья күрә. Аннары соң Токио, Варшава һәм Лондонда. Һәм нибары 90 еллар башында гына ул шушындый брошюра булып, сыйфатсыз газета кагазендә туган Казанында бастырыла. Иманым Камил. НКВДда миңа инде зур бер папка ачылгандыр. Борчылыр урыным бар. Советлар Союзында кызым Сәгадәт калган бит. 1923 елда мин аны укырга дигән сылтау белән иң элек Берлинга, аннары соң Истанбулга алып чыгып киттем. Бик ярлы яши идек ул чорда. Кызымның бер стипендиясенә генә. Пьесларымны Казанга җибәрә идем. Аларны куеп берәр нинди гонорар түләрләр дип өметләнгән идем. Аннары соң Харбин була, соңыннан Токио. Бер җирдә дә тик утырмадым. Газетлар чыгара идем, агитация эшләрен алып бара идем. Liderler diyenimiz Rusya'dan kaçkan Müslüman, Türkiye liderler şu Germanya hem Polşa'da bulunmuşlar. Andalar türlü neşriyatlar çıkardılar. Mesela Ayaz İshaki çıkargan Yana Milli Yol jurnalı. O 28 yıldan 39 yılga hatli yani Suguş çıkan hatli devam etti. Ayaz İshaki bir vakitte şu 35. yıllarda Irak'ın çıkışka vardı. Bir ara 35. yıllarda Irak'ın çıkışka gitti. Yani bugünkü Japonya'ga, ondan sonra Kıtay'ga, Manjuryaga, Haylar, Harbin gibi
Muktin gibi şehirlerde buldu, onu bir hürmetlep karşıladılar. Ol anda da İdil Ural hareketin başlattı. Birinci uçuruşumuz Aziz Kaki bilen 1934 yılının oktyabr ayında bulgan idi. Bu merhum Irak'taki Haylar şehrinde, yani Manşurya'nın Haylar şehrine Tatar kolonyası ziyaretke kelgen idi. Ana tanışkan idi. O vakit ben 16 yaşında gimnaziya şagirdiydim. Bu elbette zor tesir kaldırdı bana. Birinci tergiş köş köş buldu. Şulay etip üzümlü Tataristan'ın yahut İdil Ural'ın besizlik hareketine şulay etip üzüm hazırladım, kirgen buldum. Onun 2 ayına kadar haylarda turgandan sonra Aziz kiri Mugdin'e gitti. Mugdin de merkeziydi bizim. Onları soң Harbin була, соңынан Токио. Bir жерде de тик отырмадым. Газетлар шығара идем, агитация эшләрен алып бара идем. Tabii şu sebeple de Japonya'da, Tokyo'da İmam Kurban Ali bilen Ayaz İsaki'nin araları bozuldu. Hem Japonya'daki Tatarlar arasında ikilik çıkan idi. Birevleri Kurban Ali'ci buldu, birevler Ayaz İsaki'ci buldu. Neticede indi bundan elikte etim Mukdin'de benim enim bilen etim yolbaşçılığında Milli Bayrak diyen gazete çıktı. Türlü niler, kitaplar basıldı, niler nitti. Ondan sonra Ayaz İsaki şu 36. yıllarının azagında kiri Berlin'e kayıttı. Ali Акыш 30-нчы еллар азагынан бирле минем тугры фикердәшем. ...1938 yılının azağında indi Aziz Kaki'nin çakırığı ve merhum İbdaşım Berlin'de Milli Yol jurnalı Aziz Kaki'nin çıkaydı. İdil Ural İstiklal Komitesi'nin organı aylık jurnal. Onu çıkarmış, onun muharirlerinden, onun yardımı bilen min hem de bir İbdaşım Abdülahad Geniş iki Varşava'ya yol aldık. Varşava'ya gitti 38. yılının yine Eylül ayında Varşava'ya vardık. Сугыш мескен татар иммигрантларын кире көнчыгышка таба куа. Һәм алар куркыныч шикләрне узып тагы да көньяккарак күчеп китә. Бу очракта Төркиягә. Almanlar hem Sovyetler Polşa'nı basıp algaç tabii. Bularga da, bu imigrantlarga da yana yollar özlerge Türkildi. Ve hem Ayaz İsaki şu 40. yılda Türkiye'ye geri kaydı. Lakin o vakit soğuş yıllarıydı. Onun ellerinde zor aktiflik gösterdiği mümkünlüğü de, maddi mümkünlüğü de yok idi. Çünkü alarga maddi yaktan yerden bir çekimde kalmagan idi. Türkiye'de tabii ki soğuşka girmegen bulduğu sebeple Sovyetlerga karşı herhangi siyasi bir adımga, bir aktiflikka yol vermeydi. Kirisince şundi pan-Türkistik idealda bulganlarını hatta hükümge de tartalar idi. Şulara da 44. yılda misal için Zeki Velidi Togan da bulgan kayber intelektüellerini türmege yapkanlarıydı. Şimdi Ayaz İsaki tik 50. yıllardan sonra biraz İdil Ural
uyuşmasını tüzüp kaybır aktiflikler başladı. У него была цель дойти до сердца татарского народа, то есть донести свои идеи до татарского народа, потому что он служил своей нации. Оның мақсаты татар милләтенең йөрәгенә барып җитү. Ягъни аның фикерләрен татар милләтенә җиткерәсе килгән иде. Ул бит милләтенә хезмәт иткән кеше. Кайда гына яшәсә дә, кайда гына калса да, ул газиз милләте хакына тырышкан. Төркиядә ул вакытта һәм хәзер дә әлбәттә инде үз илләренең тарихы белән кызыксыналар. Бер хатында ул кызы Сәгадәткә була яза. Истанбулга килә калсаң, зинһар өчен үзең белән мендәреңне дә алып килә күр. Димәк, ул хәерче була. Тормыш шартлары бик авыр була аның. Хәтта икенче мендәре дә булмаган. Он был талантлив, он был неутомим. Ул сәләтле булган, ул тынгы белмәгән, аны яулап ала алмаганнар. Шуңа күрәдер инде ул 1917 елга кадәр һәм 17 елдан соң да һәр чак куылган. Бүген дә Гаяз Исхакыйга мөнәсәбәт гади түгел. Кемдер аны артык татар дип саный, кемдер киресенчә аны артык рус дип белә. Шөбһәсез ки, Гаяз Исхакый бөек мәдәниятебезнең аерылгысыз бер өлеше, безнең мирасыбыз. Укыгыз, кешеләр. Укып уйланыгыз. Минем төп максатым хакыйкатьне күрсәтү. Сезне әз генә булса да уйландыру. Ниһаять, туган милләткә хезмәткә чакыру.